Оттон юрбол угун күндәдетигер саңа баһарны часты тулланыла килде. Әбие күрүле агылдытыгар биге устар белек бетсиритте. Урукысылларга республика үрдүнен нәһәлектәргә баһарны частар тутуллан үләгә киреләр тәтемнәхтик барара. Белеген үп карчы кырымчыга бөрүкән бу хаискага үлә тохтон кәрәтә турар. Күндәрен нәһәлегәр үләтен сагалабыт баһарны час быел гысылга сагасерин үрдүнен согодок болла. Әбиеге нәһәлек жалты да бәйтен күһүнен олохтог бригаданын туттарда. Саңгыжы идде билге петтир, аны хаманы хадере үләләрен әрәргәр испес масынанан хатчылына. Бу техника бүтте хәдәргә болар ике мустакбиремәгә тохтолохан проблема пока никакого, бо байыстар манлык техникалы почти беген алтон хыл үләнкә бит техниканы әме иле бирән эксплуатациялан бәләрен әтерен әтерен ханырны билинләр о кенитен тон би нучалы тәхәсә временем хаңа техниканан обеспечүгән әкпәт. Саңа шасты хынчыттан тахсаны хелиенләр күндәрен хелигенләр булбакка чугаһанан сытар араңаста хуҗастагын кытта көрәрештер булуга. Манехолог тахны хелиенәттән уан киһи сүймәдәнән үләгә китте. Бары анал курслары аһан зачет туттарын эпетне хәзүктләр. Бу хавалтабыттан жокушка кораттан икки методис хүбәхонук вертен асты бар. Оно тенге бу аспет неделя зачет туттар, зачет бүгетнен бары асты бар. Билиләре көрүләре тагымнах. Бу курду күндәрен һәлеген харыстыр баһарны часа хыллан бөрүләхте гүнә килде. Олох тохтар юрүләре үгез. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Сага телевидениеда, Нюрба.